Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, Сабаду каналы телевидениесында җырлы бүләк тапшыруны башлап җибәрәбез. Еллар үтә ышагына, искән җилдәй, аккан судай, сиңа гомер буйларына сәламәтлек бирсен Ходай. Гомер шулай уза икән, әйдә ярар узса узсын, килер еллар имин булсын, бәхетләрең тулып торсын. 28 июль көнне Байлар Сабасында яшәүче Нигъмәтҗанов Әлфәт Сабир улының туган көне. Ул нәкъ 70 ел элек 7 баланың 4нчесе булып дөньяга килә. Бала чагы сугыштан соңгы авыр елларга туры килә. Сугыш бетсә дә, тормыш көннән-көн катлауланган. Һәр кеше кулыннан килгән кадәр тырышкан. Шундый авыр сугыштан соңгы чорларда да ул чор балалары үзләренең урыннарын тапканнар. Безнең җизнәбез Әлфәт 8нче классны тәмамлагач, Юдинадагы һөнәр училищесында машинист һөнәре ала. 40 елга якын төрле оешмаларда шофер булып эшли. Апабыз Фирдәвес белән гаилә корып, 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә 5 оныкларына сөенеп яшиләр. Кадерле җизнәбез, сине олы бәйрәмең, юбилең белән ихластан тәбрик итәбез. Киләчәктә дә борчу мәшәкатьләр күрмичә, һаман шулай киң күңелле, олы җанлы булып, балалар игелеге, оныклар куанышы күреп, тормыш арбасын апабыз белән тигезлектә тартып, имин, бәрәкәтле, мул тормышта, сау-сәламәт булып, хәерле гомер итәргә язсын. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә, насыйп булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Парлап канат кагу бик җиңел ул, язмыш сине ялгыз итмәсен, бәхет чишмәләрең тулып торсын, мәңге-мәңге суы кипмәсен. Гади сабыр олы җанлы да син, кылганнарың бары изгелек, кайгыларсыз үтсен һәрбер көнең, бәхетләрең булсын гомерлек. Бары кошлар кебек яшәгез сез, бирешмәгез килгән картлыкка. Киләчәгез тагы да матур булсын һәм күмелсен бәхет шатлыкка. Юбилейның матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып, тәбриклибез сине чын күңелдән, бар туганнар бергә җыелып. Зур хөрмәт һәм ихтирам белән Караширмә авылыннан Тәслимә, Якуб, Иләбер авылыннан Җәмил, Зәбидә, Сабадан Әлфинур, барыбызның да балаларыбыз исеменнән Балдызың Зөбәрҗәт. Gül yılmayıp yürüsün, nişik gene sözlerini söyleyip söyleysin. Tırışasın, buluşasın, күңелең erkin senin. Apamның бәхеті buldu, Allah'a şükür deymen. Həllərini bilip durasın, senin bir canın tüzmi. Tuğan canlı oğan bulğan, ol bizning jizni. Həllərini bilip durasın, senin bir canın tüzmi. Tuğan canlı oğan bulğan, ol bizning jizni. Senin uğranın buradan Sina degen bәхеткәйің Демек алдан югірген Әр ішкә дә қолың келі Ұста юмарқам өлгір Өзі шаян өткен зирек Ул бит біздің жизнидер Хәлләрне біліп тұрасың Сенің бит жаның түзмей Туған жанлы оңан болған Ул біздің жизни Хәлләрне біліп тұрасың Сенің бит жаның түзмей Туған жанлы оңан болған Ул біздің жизни Шулай булсын жизни син безгә кирәк Тормышның төрле көнендә булчы гел безгә терәк Бәхетле булып яшәсен югалмасын кадерең Эшләрең гел уңып торсын озын булсын гомерең Нинди мәҗлес бу? Хәлләрне белеп торасың Синең бит җаның түзми Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни Хәлләрне белеп торасың Синең бит җаның түзми Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни Хәлләрне белеп торасың Синең бит җаның түзми Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни Менә ичмәсәм жизни Белмим сезнеке нинди Хәлләрне белеп торасың Синең бит җаның түзми Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни Хәлләрне белеп торасың Синең бит җаның түзми Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни
Мишән авылында яшәүче Миннебаева Гөлниса Фазыл кызына 75 яшь. Кадерледән кадерле, газиздән газиз әниебез. Сине шушы олуг юбилең белән котлыйбыз. Бәхет кем өчендер ул машина, кем өчендер әллә ни. Безнең өчен иң зур бәхет синең елмаюың, әни. Әниле булганга рәхмәт, Раббым. Әниемне сакла сагыштан, ул булайдан инде күп сыналган, чыныгылган әрсез сагыштан. Чәчләренә күптән аклык кунган, җирчыклар алсу йөзендә, тик шулай да бик матур бит син. Шал чәчеңдә бигрәк килешә. Әни күргәннәрне язар булсам, бер китапка алып сыймаста. Тик бер теләк телим, әниемне Раббым хәсрәтләрдән сакла һәм якла. Әйе, әниебезнең яшьлек елларына кайтсак, ул гомере буе колхозда алдынгы сыер савучы булып эшләде. Бу заманнарда аякка резин итек киеп, тиздән пычрак ярып, башкарыла иде барлык эшләр. Шул ук вакытта әле дә печәннән әзерләргә, бәрәңгесен чүптән арындырырга, чиләк киянтә белән суын ташырга, без 5 баланың өс башын карарга, тәмледән тәмле ризыкларын әзерләргә, саны китсәң бик күп эшләр эшләргә дә өлгерә иде. Әниемнең эшчән кулларына карыймында һәр чак сокланам. Әнекәем кебек шат һәм уңган булсам идем мин дә уйланам. Шушы куллар кырда иген иткән, 5 баланы карап үстергән, безгә белем биргән, киендергән, күпме кайгы хәсрәт кичергән. Яныбызда булсаң, әни безгә шундый рәхәт, шундый күңелле. Рәхмәт сиңа, мең яшәсин, бала күрше озын гомерле. Тормыш иткәндә әниебез биргән киңәшләр безгә маяк булып торалар. Ул безне һәр вакыт кеше булып калыгыз, тауфиклы, михрибанлы булыгыз. Кешеләрне рәнҗетмәгез, эшләгәнегез минем өчен булса, өйрәнгәнегез үзегез өчен булыр дип өйрәтте. Ул безгә балаларына иң кыйммәтле бүләк, тәрбия төшенчәсен ныклап сеңдерде. Әниебез тормышта безгә яшә үлгесе. Тормышта бердән-бер шырпысыз роза чәчәге. Ул әни дигән әйтем бар. Чынлап та, без дә аны шырпысыз роза чәчәгенә тиңлибез. Җир йөзендә иң зур теләк күчәтелгән телләргә, и Ходаем, әниле ит безне килер көннәрдә. Әниебезгә шушы олы бәйрәмендә сәламәтлек, бәрәкәтле гомер, тән сихәтлеге, иман байлыгы, күңел тынычлыгы, киләчәк көннәрендә дә гадел хезмәтләренең игелеген күреп, балалар, оныклар бәхетенә сөенеп, янәшә бездә бәхетле картлык кичерүен телибез. Һәйкәл куярыем әниемә, сабырлыкның алсу гыленнән бер кайчанда түгелмәсен иде кайнар яшьләр аның йөзеннән. Һәйкәл куяр идем әниемә, исемнәрен язып алтыннан, шөкер Аллам, әнием дип сагынып, көтер балыр кешем бар. Шушы изге теләкләребезне Фирдус Тямаевның «Үби мәләнкәй кулларыңны җыр аша җиткерсәгез, әниебезгә бүләк, газиз әтиебез рухына дуга булып барып ирешер дигән теләктә калабыз. Иң изге теләкләр белән балалары, килен кияүләре, оныклар, оныкчыклар. Хактагына әни уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Эзип шатландың да син, эзип сагышландың, бөтен гомереңне син безгә багышладың. Эзип шатландың да син, эзип сагышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Икиясыңдыр инде син, янасыңдыр инде, төннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, көннәрнең хуш ислесе, әйбәт әниләр күпле ул, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы, хуш ислесе, әйбәт
yok şol senin tüslüsün. Bizge sizdirmişegine yılap olasın indi. Gitken sayın bizge bəxit yurap olasın indi. Az indi o senizina rahmetler eytügine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Bizip şatlandım anasin, bizip sağışlandım. Öttün ömrüne eni, sin bizge bağışladın. Az indi o senizin var, rahmetler eytügine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Мишабаш авылында яшәүче Әхәтова Гөлфинура Мөхәммәд Фәрит кызына 50 яшь әниебезне матур юбилее белән котлыйбыз. Кадерле әниебез. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Без һәр вакыт сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, синнән әни нурлар бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомре, кояш кебек синдә бер генә. Кадерле әниебез, сине ихлас күңелебездән юбилең белән тәбрик итәбез. Туар таңнарың тыныч, сәламәтлегең ныклы, гомерең бәхетле, озын булсын. Алдагы көннәреңдә дә тынычлыкта, муллыкта, авырмыйча, кайгы хәсрәт күрмичә озак яшәвеңне телибез. Әниебез, син безнең өчен иң кадерле изге кеше, көчле ихтыярлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, изге күңелле, мәрхәмәтлек кебек сыйфатларың белән бик күпләргә үрнәк булып торасың. Киңәшчебез, таянычыбыз булып яшисең. Мең рәхмәт сиңа. Безнең игелекләрне күреп, безгә ныклы терәк, тормышыбызның яме булып, әтиебез Фәйез белән тигезлектә 27 ел янган гаилә учагының җылысын суытмый, озын-озак бәхетле гомер кичерергә язсың. Кадерле әниебез. Күпме еллар узган әни, сизелми генә, тормыш юлын синең кебек матур үтәр кем генә. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, син булганда йөбез нур чәчә, киңәшчебез, терәгебез булып, яшәләни йөзгәчә. Кешелекле бит син, олы җанлы, ярдәмче син дуска, туганга, әнидән дә газиз кеше бармы, без бәхетле тик син булганда. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен, сәламәтлек сиңа ни олы бәхет, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле, шәфкатеңнең игешеге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Рәхмәт әнкәй гомер бирүеңә, төн йокларыңны белүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Син әни безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, рух чишмәбез, яшәү үлгебез. Син балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлек үрнәге күрсәтеп яшисең. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга синеп, әтиебез Фәйез белән гомер күзләрегезне тигезлектә яшәп үткәрергә язсын иде сезгә. Иң изге теләкләр белән әтиебез Фәйез, балаларың Данир, Шамил, Гөлгенә, киленең Тәгъзимә, оныкларың Ислам белән Тәнзилә.
башлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Бүләк итәм сиңа җырымны. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә кичләрнең ямьлесен, ялларның күңеллесен теләп калабыз. Исән-имин булыгыз.